Туган да килми бүген. О, кемдер килә. Эх, анагыз сатып туйдырды бу тигәнәкләр. Бөтен җиргә ябыша. Кая соң бу ишәк, ә? Уф. Яз килә дә китә, гомер шулай үтә. Уф, тарма, уф, тарма, уф, тарма. Туган көнең белән, ишәк! Сәлам, Салават аю. Хәлем юк, мать твою. Кичә Җәвит белән йөргән идек. Бер нәрсә дә не помню. Абсолютно. Точно. Кара, чыраең вообще калмаган. Бәйрәм иттек без кичә рәхәтләнеп. Менә болай итеп. Гомер аты иярсез, гомер аты йөгәнсез. Так, ярар. Ю, ней, син бит теге әйбереңне югалтып кайткансың. Не может быть. Юк, может. Чынлапмы? Чынлап, булса, менә болай селкенеп торыр иде ул, наверное. Алайса нәрсә бар соң анда? Кайлардан белим, үзең кара. Уңга карасаң да юк, сулга карасаң да юк. Уңга карап, сулга карап, кара исе дә калмаган. Дөрес әйтәсез, Салават. По-моему, син каядыр югалткансың. Ә шул вакыт Нәфкать Ишәкнең туган көненә ашыгып, Башкортостаннан депутат, танылган җырчы Пятачок Галимов Айдар Ганиевич чапкан. Әллә кем түгелбез, әмма ким түгелбез, әллә кем булганнардан. Астагфирулла. Бу ни бу? Бу ни бу? Мин мондый тавыш гомеремдә чыгарганым юк. Нәрсә булды бу? Аңламассың. Гаҗәп, гаҗәп. Ой. Нәфкатыңны сатыйм. Нишлим инде мин хәп бүләксез? Сәлам, Зөлфия. Яви өйдәме? Юк. Ничек инде юк? Өйгә кайт дигәннәр бит. Яви өйдә юк. Без кичә талаштык, потому что Нәфкать белән төне буе йөрде. Бар, чыгып тай. Кая, кая кереп киттең син? Чык әле. Сиңа әйтәм, Зөлфия. Нәрсә кирәк? Нәфкатьтә проблема. Койрыгы югалган. Шушымы? Точно шушы. Бәреп үтерәм Явитне. Үзең кара. Ассаламу алейкум, Нәфкать. Вә галәйкем әссәлам, Айдар. Менә туган көн минем бүген. Үткәреп утырам, вообще рәхәт. Мин дә синең туган көнеңә бүләк алып килдем әле. Ничек? Бүләк? Мин дөрес ишеттемме? Әйдә әле тагын бер колакка әйт әле. Нәфкать, саңгырау әле син. Әй, Саңгырау түгел, просто минем настроение юк бүген. Бир инде бүләгеңне. Нәфкать брат, бүләк дигәннән, мин сиңа Уфада зур шар алган идем. Ләкин, ләкин менә Казанга барганда теге дүрт иле поворотына не вписался да, и ул шарик шартлады. Айдар. Син көләсеңме, җылыйсыңмы ул? Нәфкать, чын күңелдән бу, чын күңелдән. Рәхмәт. Бәхетле бул, кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын. Караңгыда югалма. Рәхмәт. Мәсәлән, горшок Альфред та подписи куйды. Йөгереп кенә менәр идем Азнакай үрләренә. Сәлам барыгызга да. Нәрсә, Нәфкать, кайда йөрдегез кичә төне буе минем Явитем белән? Давай әйт хәзер үк. Алло, Зөлфия, успокойся. Мин синнән сорамыйм, син нәрсә бөтен җиргә кысыласың? Кысылам, мин бит Салават. Әпчи, точно. Хөрмәтле Нәфкать, рәхмәт чакыруыңа, чакырмасаң да килеп җиттем. Явитем белән икебездән сиңа менә шушы бүләк. Кабул ал иске койрыгыңны яңа итеп. Салават, кил монда. Бу шул бит. Точно шул. Все хорошо. Проблема решена. Давай. Бик матур булган. Вообще матур булган име? Искиткеч. Аккан сулар кебек гомер уза. Ура! Рәхмәт барыгызга да. Бүтән югалмасын. Ура! Бүләк шундый матур булган. Зөлфия, сиңа зур рәхмәт. Рәхмәтеңә рәхмәт. Ярар, но предупреждать итеп куям. Тагын Җәвитем белән берәр җиргә китсәгез, Бәхетле бул, кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын. Караңгыда югалма. Караңгыда югалма. Все, бетте. Беттеме ди? Юк та. Бетмәде, бетмәде. Киттек. Кая? Алга. Караңгыда югалма.